Барысы да мәктәп спорт залында башлана. Көрәшкә ул 10 яшендә кирип китә. Бу спорт төренең төп нигезләренә аны физкультура укытучылары Рәшит Низиев, Иршат Хәмдиевлар төшендерә. Әлбәттә, нәселләрендә дә көрәшчеләр булган. Җаббаровлар гаиләдә 5 егет үсәләр. Тик Фәнис дигәннәре генә көрәш белән шөгыльләнә һәм шактый югары уңышларга ирешә. Фәнис Хатипулы Жаббаров 1965 елның 4 майында Шүпрәле районы Кече Чыңлы авылында туган. Ульяновск өлкәсенең Татарча көрәш федерациясе рәисе. Ульяновск өлкәсенең атказанган физик культура һәм спорт хезмәткәре. Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре. Россия президентының мактау грамотасы, Россия көрәш федерациясенең алтын билге иясе. 1982 елда Тәтеш совхоз техникумына укырга керә. Онда да көрәш белән шөгыльләнүен дәвам итә. 1988 елда Ульяновск өлкәсенең Димитровград шәһәренә күченә. Көрәшне ташламый Шүпрәле, Тәтеш, Казан шәһәренең Вахитов, Идел буе Сабантуйлары батыры, Димитровград, Тольятти, Самара, Сарытау шәһәре Сабантуйлары җиңүчесе. Россия чемпионатларында катнаша, 100 килограмм авырлыкта бил алыша. 2009 елда федераль дәрәҗәдәге Сабантуйда абсолют чемпион кала. Беренче батыр калуы 17 яшендә. Иң истә калган ярышы? Әле 90-нчы елларда бер Кызылсу дигән авылда көрәшкән идек. Анда мин 20дән артык кеше белән көрәштем. И халык шуның хәтле теге балет итте. Әбиләр, бабайлар прямо киләләр, кычаклылар. Шуның хәтле прямо шундый кичкенә генә мәйданчык калды финалда көрәшкәндә. Вот шуның белән ул инде иң шундый киңелдә калган, бик якын булган көрәш булды. 45 яшына кадәр көрәшә, 4 машина ата, иңендә 80гә якын тәкә йөртә ул. Үзе артыннан башка көрәшчеләрне дә йөртә, аңа кызыгып мәйданга яңа көрәшчеләр килә. Алар белән бергә көрәште үзләренә тренер да булдым ди Фәнис Жаббаров. 1990 елда ул Ульяновск өлкәсендә фикердәшләре белән татар көрәше түгәрәген оештырып җибәрә. 1996 елда Альянс дигән спорт залы ачалар. Аны үз көчләре белән төзекләндерәләр. Анда 50гә якын яшүсмер шөгыльләнә. Көрәш буенча Ульяновск командасын булдыралар. 2001 елдан башлап Димитровградта Идел буе шәһәрләре арасында татарча көрәш буенча турнир оештыралар. Ул бүгенгә кадәр көрәшчеләр арасында популяр ярышларның берсе. 2006 елда Ульяновск өлкә татарча көрәш федерациясе оеша. Аны Фәнис Жаббаров җитәкли. Сергей Иванович Морозов ярдәме белән Ульяновда спортивный мәктәп, спорт мәктәбе ачылды. Национальных и олимпийских видов спорта. Ул инде бик дөрес эш булды. Ул аны күптән шуны әзерләп килгән иде. Шулай булырга тиеш дип, шул мәктәптә безгә хәзер ставкалар бирделәр. Хәзер инде безнең 5 тренер бар. 100дән артык 200гә якын, 150гә якын кеше заниматься итә инде. Үзебезнең инде филиал Чердаклы районында, Еңганаев дигән авылда, Рөстәм Карипов дигән егет спорт мастеры. Ул заниматься итәргә тотынды. Хәзер анда бәйгесе көндә 50ләп бала заниматься итә. Шул авылда гына. Ул инде тагын бер авылга йөри, анда да кавырҗайдык, күрше авылга. Танырга район күләме ставка бирде. Аның үткән ел Россия чемпионатында чемпион булган егете бар уже. Фәнис Жаббаров үзе татарча көрәш буенча 8 спорт мастеры, бер халыкара класслы спорт остасы, 25тән артык спорт остасына кандидат тәрбияли. Дөнья күләмендә иң титулы һәм иң көчле көрәшче Сергей Павлик та нәкъ менә Фәнис Жаббаровның укучысы. Сергей Евгений улы Павлик 1987 елның 5 апрелендә Ульяновск өлкәсендә туган. 130дан югары үлчәү авырлыгында көрәшә. 8 тапкыр Россия чемпионы. 2017 елда көрәш буенча дөнья кубогы иясе. 2019-2020 елда дөнья чемпионы. Көрәш буенча 28-нче Бөтен Россия җәйге универсиада җиңүчесе. Муса Җәлил исемендәге турнирда 6, Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирында 7 тапкыр җиңүче. Халыкара класслы Россия спорт мастеры. 2002 елда килде ул. 18 ел тамы назад. Ул бер ярты ел грек-рим көрәше белән көрәшеп карады да,
Анда болып бітмегез, бір сабан тойында шығып көрінді, аттырып кетті. Анан енді келді бізге залға. Вот шыннан кетті, өзі ол шынды трудолюбивый, биктеге керешін ол вақытта аңна бітірмесе де, но енді тілегі бар еді. Вот. Ну, әкірін, аның істінде енді аның білән бик күп ішлерге, просто бик күп ішлерге тұры келдейінде, аны мұшындай дәрежеге жеткезер үшін. Енді көпләрігіздің Павлик кебек күчле көрәшче тәрбияләгән тренердан иң яхшы күнегү үрнәкләрен күрәсегез, киңәшләр дә ишетәсегез киләдер. Игътибар экранга. Әгәр дә инде башыннан ук карасак, обязательно башта разминка ясарга кирәк. Йөгергә обязательно. Разминайттырга бөтен суставларны. Аннары инде авыр тренировка тотынгынча ясарга кирәк упражнение билге. Бу гиперэкстензия деп атала тренажер. Біздің керәштә инде иң кирәкле мышцалар ул билнеке. Шуңа күрә бил слабый булса, обязательно травмага китереп чыгара, упражнениене эшләп бетереп булмый. Шуңа күрә мышындый тренажер и анарда 4-5 подход 15 тапкыр ясарга кирәк була. Шулай тотып аякны эләктерәбез. Тураябыз. И қолына бұл можно күкірекке қойарға. Шәбіз тарттырабыз біліне. И көтерілеміз. Тарттырабыз, көтерілеміз. Гадилектә бүйіклік